Ağaçlı almaları bizi, kişilerini kürkemişleri. Biz bit bu dünyaya işlep duyduk, birimiz de kökten düşmedi. Nice yıllar ötkeş, kanatılıp bitkeş, aşıraştırdın nige ey yazmış. Ulu tezeligen yara indi dağın yana, gözlerine de cevap kütü sağış. Ulu tezeligen yara indi dağın yana, gözlerine de cevap kütü sağış. Gülnur apa, siz özünüz yazmışqa ышанасызмы? Yazmıştan uzmuş yok deb aytalar bit. Emine sizin şenişik. Ышанам. Yazmışqa ышанам. Чөнки аннары менә мин әле тагын язмышны төштә күрүгә дә ышанам. Мин бик каты чын төшләр күрәм. Инде менә Aldan haber et. алдан ниндидер, гадәттә минем иң якын кешеләрем хәбәр итә. Ул төшләрне әтием, аннары дәвәнием, әниемне күрә алам мин. Бик минем бала чагымда шушы тормышымда роль уйнаган әнием дип, Дүни дип әйтәйден, без аны күргән вакытта бик якын аралашкан дусларым күреп хәбәр итә. Мин ышанам шуңа. Менә китабымның чыгасынмы, яңа җыр туасынмы, минем берәр төрле проблема килеп чыгасынмы, бик каты төшләремне шулай күрәм. Хәтта тоташ төшләремдә әсәрләремдә күргәнем бар. Менә Сулган гөл дигән хикәям бар минем. Төшемдә күргәнем ул әсәрне бөтенләй. Ул чын булып чыкты. Сез ничек уйлыйсыз? Менә кемдер бит инде әйтә, язмышны үзгәртеп була ди. Кемдер әйтә, ул инде Худайдан язылган ди. Сезнеңчә ничек? Үзгәртеп булмый аны. Мин бер Тәңремә, бер Аллаһ Тәгаләмә ышанам. Һәм Аллаһ Тәгаләнең кушканыннан ул тизегән безнең минем гомер китабымны мин ничек үзгәртә алам инде. Мин аның бары тик битләрен генә яертәрәк я соңрак ачалам. Шул язмышыма язылган битләрне. Шулай дип уйлыйм. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта танылган шагыйрә, язучы Гөлнур Айзат. Без аның Буа шәһәрендәге йортында бергәләшеп, менә шушы ишек алдындагы беседка дип әйтик инде, әңгәмә кырып, рәхәтләнеп ял итеп утыра торган шушы урында бергәләшеп бүген фикер алышабыз. Әлбәттә, Гөлнур ханым хакында инде, аның язмышы хакында бик күп журналистлар язды. Ә без бүген аның белән бераз фәлсәфи темаларга сөйләшербез. Хатын-кыз сабырлыгы, хатын-кыз язмышы хакында фикер алышырбыз. Сез ризамы, Гөлнур апа? Риза. Гөлнур апа, менә сезнең язмышыгыз шактый сынаулы, әйбет. Ләкин менә сез ничек уйлыйсыз? Сезгә бу сынауларга түзү, хезмәтегездә шактый гына матур барган тормышыгызда ирегезнең авырып китүе, үзегезнең авырып алуыгызда әйбет, аннары кабаттан ничектер үзегездә көч тауып яши башлауыгызда, булар барысы да сезнең сабырлык, сезнең көч һәм сезнең ихтияр көче зур булу аркасындамы? Әллә инде менә ул үзеннән үзе килеп чыгамы? Менә бая әйткәнчә язмышмы бу? Энҗе мин әле иреме хәле киткәнче менә бала чагымнан башлыйсым килде. 6 яшендә чагында мин сукыр калу мөмкинлегем бар иде. Икебезгә бер чаңгыда апа белән, бер туган апам белән Гөлшат белән чаңгы шуганда, апа чаңгы таягын ялгыш этеп җибәреп, минем күземә шулай кирип таяк җыртып чыкты минем. Һәм шуннан берсе булса бит инде әллә нинди зур фаҗига күтәрелеп китәри. Ә мин кирдем дә тыныч кына әтием дә эштән кайткан тирлекләр ишергә дигән шилектә әкрен генә күземне җавап мәштәр генә әти ишетмәсен дип әкрен генә җылап һаман итәм. Шуннан шилектәге кызыл суны күргәч әти нәрсә булды? Әти минем күзем нәрсәдер булды. Әти ачып карады, күзең исән микән дип. 2 тапкыр тектеләр шул күземне. Әйтәләр бит әле шырамлы кеше, мәхәббәтле кеше дип.
Бәлки иҗатымны яратучыларга мәхәббәт итүче шул күземнең шырамыдыр әле минем. Менә анда 2 тапкыр операцияны 6 яшьлек бала бит. Мин аннарысын 1 ел шушы пияла күзлек кенә киеп җөреп бер яңа бер сенә гел бәйләгән килеш. Ул сабырлык шул вакытта ук әкрен генә шарлана барган бит инде минем 6 яшендә чагында ук. Аннары укыган вакытта, вузда укыган вакытта, экспедиция вакытында машина белән капланып анда үлемнән калган идем мин. Аннан инде кияүгә чыккач, бик тормышның ашысын тишесен дип әйтгәндә йөкле килеш 6 айлык егем белән идеал улыма йөкле чагында ирем армиядә, 6 бала гаиләдә. Кайнатам да үлеп китте, кайнанама терәк булып, ул 46 яшендә генә кайнанам да йорттагы бөтен эш эшләп, хәтта мин теге 5-6 сәгать тирәк тизәк кирпиче ясаган көннәрем дә булды. Шул 6-7 айлык йөк белән берәр машина кузов веткорма дип әйтгәндә бозауларга үлән туплаган вакытларда булды. 5-6 гектар чөгендер эшләгән, 1 километр суган утаган вакытларда булды. Кышкырып җылысы килгән чаклар булдымы? Булды. Ләкин менә шундый гадәт минем кышкырып җылысым килгән җанымны кая куярга белмәгәндә, я мин шигырь язып куя идем, я үземне физик эш белән ныгытам, җанымны изә идем. Физик эш белән шушы авырлыктан кытылып була. Хәзер дә шулай. Алынсам да сөртүнсәм дә үзәгем калды турып, тормыш сикәтәләрен гел бирешми чыктым йырып. Язмыш саныйсың гел яратканың мин мәллә, җиңеп була сынауларны чын дуз булса сөйләргә. Язмыш саныйсың гел яратканың мин мәллә, җиңеп була сынауларны чын дуз булса сөйләргә. Аерылган чаклары да күп булды канатларның, сер бирмәдем, сыгылмадым, күңелне каралтмадым. Язмыш саныйсың гел яратканың мин мәллә, җиңеп була сынауларны чын дуз булса сөйләргә. Язмыш саныйсың гел яратканың мин мәллә, җиңеп була сынауларны чын дуз булса сөйләргә. Әйе. Менә ул бит инде хәзер ниндидер авырлыклар булса, шул гаиләдә авырлыклар булса, шул кайнана белән яшәгәндә авырлыклар булса, күп кенә хатын-кыз ничектер ул авырлыклардан үзен коткарырга тели, тормышын үзгәртергә тели. Әйтик, мәсәлән, язмышын үзгәртергә тели. Кай вакытта хәтта әниләре дә кызларына әйтәләр: "Кызым, нишләп чиләнеп болай яшисең син? Әйдә башкача яшә. Әйдә кызым, анда иреңнән аерылып кай" дип әйтүчеләр дә була. Сез моңа ничек карыйсыз? Үзеңне газаплардан айырып алу мөмкин нәрсәме? Кем ничек карый инде, халкы ничек? Халыкка карап ул. Мәсәлән, 8 ай хезмәт хакы алмаган. Йорт тулы мал ашатырга, яшәргә кирәк. Һәр көнне 4 балалы гаиләне ашатырга кирәк, нәрсәдер пешерергә кирәк. Шушы вакытта мин дә бит сатыйк әле бу сыерларны, нурашик имәле эшәрсигә савып дияргә булдыра ала идем иреме. Ләкин бит күрәм мин, менә аңа да җиңел түгел. Йортта җыйбыз шулай бит, һәрбер кирпиченә җыелган акчаны. Кара исемлек төзиләре ул вакытта бурышка алып торган. Шунда сатучы әйтә берсендә кибеткә бардым да: "Гөлнур, син монда списокта бик күбәйгән бит, сиңа бүген бер нәрсә дә бирмим" ди. Ә минем ул вакытта бик нык алмашысым килә иде. Әл бакчабызда өлгермәгән яшел алма. Шунда 1 килограмм алма алалмыйча кайткан вакытларым да булды. Бу вакытта тишне кысып түзә идем мин. Әгәр дә мин йомшак булсам, мәсәлән, шушы тормыштан канәгать булмыйча аерылып китсәм, мин бит балаларымны әтисез калдырам. Шушында тормыш, һәрбер кирпиченнән төзегән йортта минем күпме тир бит анда. Күпме газаплы төннәрем шулай бит. Шушы хезмәтемне мин каядыр калдырып китергә тиешме? Аннары уйлап карый идем. Бик авыр, менә 22 ел хезмәттә булган вакытта мин Кырыксадак дигән авылга йөреп эшләдем. Бик авыр көннәр була иде анда да.
Мен жылысы келген вақытта бір вақытта да кішіге көрсетіп жыламай едім. Бақшаға шығам. Менің өзімнің ағашым нарат. Мене шуңа көре бақшада қазірде улым отыртты аларны, наратларны. Мында да наратлар бар, мында да. Анары бик көңіл толған вақытларда мен мене табиғат білән өзімнің керегімді басам. Ауыр вақытта, жылысы келген вақытта, қыш күні де шулай. Шығам да наратны қышақлайым да наратқа сейлем. Ол бет кішіге сейлемей. Ол меңа бары тек яқшы энергия ғына бере. Һәм мен тынышланып алам. Менің тұрмышым тағын алда келкебек яшап кете. Шулай ғына қытылып бола. Ләкин язмышны бик өзгертіп болмай деп ойлаймын. Чөнки язмыш битинде менә үзеңнең әйтеп торган битинде шул сәхифә шикелле язылган китапның битләре шикелле генә мин аны әкрен генә ашып барам, барлап барам. Үткәнемә барлап карыйм. Хәзерге тормышыма, киләчәгем ничек булыр уйлыйм. Шуңа күрә һәр вакыт bir qat qana сразу тиз генә уйлап кисергә ярамый. 7 кат уйлап киссәң дә ул бик таманга гына туры килә. Менә Гөлнур апа, сез әйттегез, алмаш исем килгән иде дип. Акчасызлык вакыты бит инде. Акчасызлык. Ләкин вакыт узу белән сезнең ирегез Азат абый бит инде ул Буа районының башлыгы дәрәҗәсенә күтәрелгән кеше. Яшерен батырын түгел, Буа районының башлыгы ул бит инде барыбер ачлыкта яшәмәй. Аның акчасы да бар. Ул вакытта инде тормышыгыз да җайланган. Менә шул вакытта акчасыз яшәгән Гөлнурның тормышыннан көнләшмәсәләрдә инде байлыкта, муллыкта яшәгән Гөлнурдан көнләшүчләр күп булгандыр. Әлбәттә, әлбәттә. Шунда ук минем табынымда татлы ризыкларымны ашап чыгып барганда ук көнләшеп әйтеп чыгып киткән сүзләр ишеткәннәрем булды. Ләкин мин андый нәрсәләргә бик сак та карыйм, аннары битараф табылырга тырышам. Чөнки менә хәзер 5 ел бит инде ирем ул инвалид коляскасында. Аның кайчандыр безнең капканы көнгә 10 тапкыр ачкан кешеләрнең хәзер 5 ел инде килеп ачып караганнары түгел. Урамнан мин аны исәнләшеп тә китмәгәннәре бик күп хәтта. Күрәсең, крислыгына әле ул бәхет бирми. Менә мин аны үзем эшләгәндә капка буем Азатны чыгарып утырттым. Тегендә безгә көнгәлләр ничә килүче кешеләр узып бара, бер-ике ир-ат. Ник аңа баш кагып кына китеп булмыймы? Алар бит күреп торалар, ул күреп тора. Аннары Азат мине йорт эченә керт, ишек алдына керт бия башлады. Чыгып утырмыйдыр. Ну мин аны үзем кай эшләгәндә дә шунда утыртып куям инде. Чөнки ул миңа контролер шикелле күрсәтеп тора. Тегендә монда шүбен калды, монда нин калды дип илһам биреп тора, ул миңа дәрт биреп тора. Ләкин мин аннары соңында инде тагын бер нәрсә бар. Гадәттә әйтәләр инде, син менә глава хатыны кебек түгел. Бөтен эшне үзең эшлисең, синең домработницаларың да юк, ашарга пешереп торучыларың да, ызба җыючың да юк. Мин әйтәйдем, минем садовод та шул, любовница да шул, сияркәсе дә мин аның, хатыны да шул, җыештыручы да шул, бер мин үзем. Минем бабай шушы бер килештә 5 кешелек ярата дия идем. Һәм шулай хезмәт итә. Ул да шуңа күнде. Бер вакытта да. Ләкин бит күңелдә барыбер ниндидер ренжи барлыкка килә. Ләкин кешеләргә ренжиргә ярамый диләр. Күңелдә негативны җыярга ярамый диләр. Ачуны тудырырга ярамый диләр. Менә сез аларны, сезгә мин карыйм, сез шул дәрәҗәдә позитив кеше. Бәлки сез күрсәтмисез генәдер ичке дөньягызны. Ничек сез җиңеп чыга аласыз менә бу кешеләрдән килә торган негативны? Беләсеңме нәрсә? Инде менә хәзер сул шелтәләр заманасы бит. Менә гадәттә була инде матур гына җырлар куям инде. Күп бит инде 500-дән артык җырыбыз бар. Җырлар, клиплар куям. Я шунда үзем берәр агач төбендә җырлап моңланып алам, мәсәлән, сандугачым, сине кечкенә инешкә төшеп кыйын, баласыннан аерылган кыш кебек булдым быел. Шунда язмак куйдым видео бит. Шунда бар инде. Менә бу безнең заман җыры, оныттырмаган өчен рәхмәт. Бар. Бу нинди җырчымысың, син кемсең? Әлбәттә, күңел кеше җырлый беләме, җырлый белмиме, ул аның күңел халәтен чагылдыра икән, аның бернинди титуллы җырчылар да кирәкми. Мин ашуны гадәттә кабартырга тырышмыйм.
Менә бар бит. Гадәттә һәр җырчыларында күзәтеп барам. Әгәр дә бер начаррак комментарий язган булсалар, алар инде аны әллә нинди сүзләр әйтеп бетерәләр ул кешегә. Әллә нинди каргау сүзләр дә китә инде анда. Ыршышналар. Бер-берсенә әшәке пишрак сүзләр аталар. Нәрсәгә? Ул бер пишрак син икенче пишрак атасың икән, ул бит күпкә менеп китә. Ә мин шуны матур сүз белән, "Я матурым, ана минем яратып әйтә торган бәгырь" дигән сүзем бар. Мин дошманыммы, таныш түгелме, белгән, белмәгән кешеме, бөтен кешегә бәгырь дим. Әле сезгә әйтмәгәнмен икән бүген менә. Шуңа күрә начар ашу килгән моментларда да үземдән нидер позитив моментлар табарга тырышам мин. Матур әйберләр уйлыйм. Тормышымның күңелле моментлары, бәхетле моментлары гел бит инде мондый сынаулы моментлар гына булмаган. Шулар турында уйлыйм. Аннары бик авыр чакларда менә тормышыбызның нурлы вакытларын мин бабайга сөйлим. Азат Касыймович тыңлап башын селкеп утыра инде ул канәгать булып. Менә кайчага язып куям мин анда бабай белән серләшеп утырабыз әле дип. Сөйләшми торган кеше белән ничек серләшеп була? Ә мин аңа сөйлим, ул дәртләнеп китә, күзләрендә ышкыннар кабынып китә. Аннары алып килеп карлыган исе башатам. Беренче кыярны аңа исе башатам шулай. Беренче җилекне анарга китереп каптырам. Ә ул нинди канәгать булып, разый булып утыра. Син ризамысың миңа өйләнгәнгә? Син мине жаратасыңмы дип сорыйм хәзер дә. 38 ел торгачта. Димәк инде шушы сынауларны узып, бөтен авырлыкларны көчеп яшәгән, менә авыру диләр бит инде, ярты баш парализован бит инде. Шушы кеше дә яратуын онытмаган икән миңа карата. Димәк мин моны гомер буе саклап, яклап килгәнмен бу мәхәббәтне. Апа карагыз әле, менә шундый бер фикерне соңгы вакытта еш ишетәм бит. Өйләнешкән кешеләр арасында мәхәббәт 3 елдан соң бетә диләр. Аннары соң мәхәббәт калмый. Ир белән хатын бер-берсен хөрмәт итсә яши, хөрмәт итмәсә юк дип. Менә сездә ничек? Менә кайсы бер вакыт әкрен генә шул Азат Касыймовичның жыклап яткан вакытын, мышнап тәмин иттереп жыклап яткан вакытын киләм. Я юрганы кылтайып киткән булайын, юрганын тартып куям, маңгайыннан чәчен сыйпап куям. Бу хөрмәт кенә түгелдер. Ярату вакыт кабынып ала. Ул бетмидер инде бары. Бетми ул. Аннары сүнеп талган гына тынып тора. Теге әйтәләр бит әле, диңгез бер тына, бер күтәрелә, бер тына, диңгез дулкыны шикеллене. Мин аны валлы дулкынга шатам. Ул 3 баллы да булырга мөмкин, 6 баллы да, 9 баллы да һәм тагы тынып та китергә мөмкин. Менә 9 баллы аның кашын барлыкка килә икән. 9 баллымы?
Менә ул шушы мәхәббәттән бала туган вакытта барлыкка киләнҗе. Чөнки мәхәббәтнең иң бөек ноктасы ул синең йөрәк җимешең бала туу бит инде. Ике мәхәббәтнең уртак тагын бер икенче бер мәхәббәтне. Менә улыбыз тугаштан иртәнге 4-тә уянып чыктым. Хәзер роддомның тәрәзәсеннән бер баш карап тора миңа. Калининградтан Азат кайтып җиткән сорап. Идеал тугаштан инде. Менә бу вакытта мин атлар атламас аякларыма ничек киш килде, ничек тәрәзәгә килдем. Тәрәзә ачылмый, тәрәзә аша без ул теге жактан үбәм, мин бу жактан үбәм тәрәзәне. Баланы күрсәтте инде, тегеннән тәрәзәдән баланы алып барып күрсәтәм. Менә бу мәхәббәтнең иң бөек ноктасыдыр дип уйлыйм. Ләкин шушы улыбыз ике тапкыр үлемнән калды безнең идеал. Бер мәртәбә бик салкын тидереп, һәм күз тигәнгә бик ышанам инде. Үземнең күзем тиде. Бик яратып имә иде ул күкрәк сөте имгән вакытта. Эй, карале силек шикелле ябышкан диюм булды. Икенче имезү вакытында бала күкрәккә якын килмәде. Шулай күзем тиде. Аннары нидә республика хастаханәсенә ятырга туры килде, салкын тиеп бала белән Азат әле армиядә. Шушы мин инде анда бик авыр халәттә булганмын, үземдә аңсыз ятып инфаркт булган үземә дә. Шунда баламны үле балалар янына чыгарып атканнар идеал улымны. Аңга килгәч, карыйм янымда балам юк. Каясың минем балам? Хәзер әтисенә ничек җавап бирәм? Кая куйдыгыз минем балам дим. Эзләп берим, бер кая учетка кермәгән, исемлектә юк. Бу бала ятты, барды дигән идән җыучы хатын әйтә. Менә ди мин андан су сораган идем инде. Анда ди 5 үлгән бала бар ди баскыч арасында тәрәзәдә ди. Зайдем посмотрим ди инде. Кирдек, танып алдым инде ползункасыннан җигереп барып ябыштым күп күнгә улым идеал инде. Кулларыма алдым. Үбәм инде хәзер. Кулларыннан селким, битләреннән, аякларын селким инде. Улым аш күзеңне. Мин сине күпме көтеп күтәреп җирдем бит. Күпме мин сине әтиңә бәхет булып туган, әниңә бәхет булып туган бала бит син. Шунда дирт итеп кирпеге селкенеп китте баламның. Һәм шул балам менә шушы 2 тапкыр үлемнән калган балам. Ул инде яшәмәстә дип торганнар, Аллаһка шөкер, бүгенге көндә үзе дә сәламәтлек өлкәсендә эшли. Мин аңа аның язмышын сөйләп күрсәткәнем бар. Менә мәхәббәтне саклы яклы булу ананың үзеннән тора. Баласына мәхәббәтне ничек саклый, иренә мәхәббәтне ничек саклый. Ул бит әле мәхәббәт дигәчтен якын кешеләреңә дә мәхәббәтне ничек саклыйсың. Мин хәтта укучыларымны менә 3000-нән артык 3000 ярымлап укучыны укытканмын инде бу 34 ел эчендә. Һәм шул укучыларымның иң тәртипсез балаларында ярата идем мин. Шул балалар, иң тәртипсез балалар, әдәби әсәрләрнең геройлары булып китәләр иде. Ярату хисе йөрәктә бер вакытта да сүнми ул. Ул вакытлыча сүрле бала, иң кирәк вакытта ашкын алып кабынып китә. Мин кайсы вакыт әйтәм инде, мин феникс кышыдыр инде дип. Чөнки феникста янып биткәчтен яңадан килдән кабынып китә бит. Яңадан үсеп чыга, калкынып бит. Менә шулай да чагыштырып куям кайчак феникс кышына да. Гөлнур апа, менә сезнең бу сөйләгән сүзләрегез ул ниндидер бер киңәштә кебек бит, әйме? Ир бала инде ул. Менә кызыгызга гаиләсен сакласын өчен иң әйтә торган теләгегез, киңәшегез? Кызым, иң беренче үзеңне сүзеңне уйлап әйтим. Һәр вакытта да. Чөнки авыздан чыкты сүзгә хуҗа булып булмый. Ул авыз ичендә торганда гына әле хуҗа син анага. Авыздан чыгып киттеме, син ул сүз кешегә җәрәхәт тә китерергә мөмкин, ул аның гомерлек язмышын да хәл итәргә мөмкин. Шуңа күрә иң әйткән сүзем, үзең әйбәт бул. Беренче чиратта үзең яхшы булсаң, яхшы кешегә бер вакытта да этлек эшләмиләр, начарлык эшләмиләр дим миңа. Менә шуңа күрә үземдә начарлык эшләргә тырышмыйм, начар сүзләр әйтергә тырышмыйм кешеләргә. Ул бит бумеранг кебек әйткән сүздә, начар сүздә, начар фикердә, начар гамәлләр дә, аннары саваплы гамәлләр күп эшләргә тырышам инде. Менә үз гомеремдә бик күп инвалид балаларга ярдәм итә килдем, шулай шәхсән үземнең акчадан инде хәләл акчамнан өлкән яшьтәгеләргә корбаннар чалып инде шулай өләшәбез инде. Быел да корбаныбыз бар әле, менә корбан гаетенә чала торган. Шуңа күрә һәр нәрсә тормышта үзеңнән тора. Бумеранг үзеңә кире начар фикер, начар сүз, начар гамәл әйләнеп кайтмасын өчен иң беренче чиратта үзеңнән яхшылык эзләргә өйрәнергә кирәк. Гөлнур апа, шулай да сез әйткән идегез, мин усал шигырьләрдә язам дип.
Бірер усалырақ шигырыгызны. Әлбәттә, андыйлар да бар инде. Но мин кайчак әйтәм инде, мин йомшак усал халыклы дип язам үземне. Йомшак усал халыклы. Мәсәлән, менә шундый бер шигырь. Бер кәсә. Дуслык, мәхәббәт, нәфрәт тә бер кәсәдә һәммәсе. Ул кәсә йөрәк шайпала, нинди хакның бәндәсе. Секундлар җитә яраткан ярыңны күрә алмаска. Мәхәббәт канат астында, нәфрәт йөри алмашка. Дуслыкның сөю иленә иткән юллары ярак. Дошман дигәнең яр була. Эй, серлесең син йөрәк. Менә бер кызык инде. Мин яшь вакытта әле кияүгә чыкканчы иптәш кызларыма әйтә идем. Минем кияүдә ирем бедре чәчле, карап кап-кара мыеклы, кап-кара кашлы, кара керфекле, гармондамы, баяндамы бик оста уйный торган, матур сөйли торган егет булачак дип. Ә мин тоттым да кирисенә чыгып куйдым. Кирпе башлы, сары чәчле, сары кашлы, мыексыз, гармонда да уйнамый. Мин сөйләгәндә туп-туп кына, тупас кына карап, бер сүзгә, 5 сүзгә бер генә сүз белән җавап кайтара торган кешегә. Менә язмыш дими ни дисең менә? Ни өчен нәкъ менә Озатны сайладыгыз? Бердән бер сезгә күз ятып йөргән, сезне озаткан егет булмагандыр бит инде тормышыгызда. Юк, әлбәттә. Ә ни өчен ул? Минем тормышымда гына да миңа гашыйк булган 5 Азат бар иде. 5 Азат. Әйе. Ә ни өчен 5-нең берсе менә шушы Азат? Менә мин аны бизмәнгә салып караганмындыр инде. Бердән студент вакытта Азат үзенең ярдәмчеллеге белән ул мине гашыйк итте. Ярдәм бик нык ярдәм итә иде ул, мәрхәмәтлелеге белән. Икенчедән, мин бит иҗат кешесе, кичкенәдән иҗатны яраткач, сәнгатьне яраткач, миңа иптәшем, тормыш юлдашым сәнгатьне ярата торган кеше булырга тиеш иде. Студент вакытта ул Азат эшли иде, опера театрында вахтер булып эшли иде, укый да, поездларда бушатып кайта иде вагоннарны. Ул атнага 5 көн мине опера театрына, киноларга, концертларга алып йөри иде. Шуның белән дә яулады. Сәнгатькә гашыйк жан буларак. Хәзер дә шулай ярата концертлар. Аннары соң Азатның менә мин үзем күп сөйлим инде. Ул аз сөйләү белән гашыйк итте ахрысы. Ул төплегенә берне генә әйтеп куя. Һәм күрәсең бездәге контраст ике полюс шикелле. Бербез күп сөйли, бербез аз сөйли торган шушы ягы белән. Ләкин бер үземнең капризымны үтәтте мин анардан. Мин синең белән җырыйм, сиңа кияүгә чыгам, мыек үстерсәң генә дидем. Теге теләкне барыбер Әйе, сары булса да мыек үстертем мин анарга. Бер заманны карыйм, 1 ел озатып йөри бит инде. Мин мәйтәм сиңа кияүгә чыкмыйм, мин мәйтәм мыеклы кешегә генә кияүгә чыгам. Минем иң яраткан сыйфаты ир-атның ул мыеклы булырга тиеш. Менә шундый ярату сыйфатым бар. Хәзер бу нишле инде бер заманны 1 ай килми бу минем җанга. Бу мыек үстереп яткан. Хәзер шәҗәкләр тотып, берәү филармониядә концертка билетләр тоткан. Безнең 8нче катта торабыз ул вакытта. Общежитие тулай торак инде Гадел Кутуйда берәү басып тора, танымыйча торам. Мыеклары үстергән, аны белмим бу яткан булган, миндә ул аңсары түгел, бераз тәгәришне шәҗәкләр тоткан. Но менә инде мыек үстердем, синең теләкне үтәдем ди, син нәрсә инде хәзер кияүгә чыгасыңмы соң миңа ди. Менә шулай иттереп. Аннары тагын бер ни аңа син мәйтәм миңа иң беренче берәр нәрсә пешереп ашатып күрсәт әле. Минем мәйтәм ашарга пешерә алмаган вакытларымда булса ашка үлмәбезме дигәч, ул миңа кыймак пешереп ашатты беренче тапкыр мин аны ашатканчы. Менә шулай мыек, кыймак һәм сәнгатькә мәхәббәт белән яулады. Баянда уйный белмәсә дә. инде 38 ел бергә. 38 ел бергә менә 6 мартта өйләнешкән, 38-39 ел белән бар инде хәзер. Шулай җайлашып яшибез. Ут белән су кебек инде без. Менә мин сабыр булырга анарга кияүгә чыккач өйләндем инде. Мин үзем дә кызу кеше. Кызу әти кыз инде гел малайлар белән хоккей уйнап, футбол уйнап үскән кыз бит инде гел капкада тора идем мин хоккей уйнаганда. Ләкин Азат белән өйләнешкәч ул да кызу. Икебез дә кызу булсак, бездән бит ушак кабынып китәргә мөмкин. Бербез сүндерергә кирәк. Шулай яши 38 елда шигенүче хатын кыз булырга тиеш ул. Мин шулай дип уйлыйм. Чөнки тормышның бөтен авыр йөген бит тормышны тартып бара ир-ат. Без бит инде аның артында тыл дип әйтәбез инде. Тыл нинди була ир-атның уңышы? Менә мин Азатның 100% уңышының
90% минем хезмәтемнең нәтиҗәсе дип саныйм, үзенә дә шулай әйтәйдем. Чөнки гаиләне мин ничек тартып барам, аны мин көнгә 15 күлмәк үтүкләп куйдым, мәсәлән, әйбит моны аша. Аңа мөмкинлек тудырдым мин эшләргә. Мәктәп директоры булганда да, аннары бер вакытта да Азатның йөзенә хатының шундый дип сүз әйтерлек фикер калдырмый идем кешедә. Бөтен эшне авыр булса да үзем эшлим. Аның хатына килеп чүбен утаганнар дип нигә әйттерим мин? Үзем утыйм. Я булмаса сыйыр савырга кемдер килеп утыра, ә мин сыйырны бер үзем савам. Өченче яртыда торып савайдым, 4 көтү киткәндә алда чагында көн сайын сепарат әйләндерәм, сыйыр ясыйм, творог ясыйм, кырт ясыйм, алчар ипи салайдым көнгә. Атнага 3 тапкыр салам инде алчар ипи. Мунчага кергәнче үк тә мунча пешендә торт пешереп аларның мунчадан чыккан җиренә тортны алып куя идем инде мин. Аңа шатлана идем инде менә. Мен аңа сүз әйтергә урын калдырып идем. Сез бу нәрсәләрне аңа ошар өчен эшлидегезме? Әллә сез bunlardan ләззәт алайдыгыз? Ләззәт алайдым. Мәсәлән, Азатның 20 туганы килеп утыра бит, шират мунча керәләр. Алар чыккан җиргә минем истәлемдә карабыдай бәлешем пешкән, тортым пешкән, чәй эчәргә нәрсә ниндидер ризыгым бар бит. Минем үземә рәхәт бит ул. Эй, бу Азатның бу абыйның хатыны яраксыз инде дип нигә әйттереп торыймсың мин? Менә тормыш иткәндә, шуңа күрә аннары мәктәптә чагында, менә аның глава хатыны булганга бирәләрдер инде, глава хатыны булганга язалардыр инде дип нигә әйттерим мин? Бөтен конкурста беренче барып катнашам. Бөтен конкурста җиңү яуламыйча торып, бер генә тапкыр булды шундый. Азат колхозда эшләгән вакытта район буенча конкурста катнаштым, республикада катнаштым. Инде беренче урынга чыктык. Сүзеңне хәзерләтер киченнән әйттеләр, ә икенче көнне миңа 3нче урынны бирделәр. Азатка район башлыгы белән бәхәсләшкәннәр дә глава хатынына урын бирмәгез дигән. Район башлыгы. Һәм шуннан мин дип белдем, сиңа беренче урын бирмәсләрен ди. Менә аның аркасында миңа сүзләр күп килде, ләкин минем аркада аңа сүз китергә тырышмадым мин. Мондай зирәклек каян килә сезгә? Бәлки әтидәндер. Әти менә кичкенә вакыттан, 6-7 яшьлек вакыттан үзе белән мотоциклга, атка утыртып чыгып китә иде. Урманда ничек ниләрдән, tilkilәрдән ничек сакланырга, бүреләрдән ничек сакланырга, пышыйлардан качып агач басына 7 яшендә агач башына менгән идем мин. Эш пышый безгә таба килә башлагач, әти ат арбасын атны бәйләп куйды агачка да, мине куш агачка мендереп җибәрде. Бар кызым, аны истәгә бутакка мин кашам әйләндереп җирим диде. Ата пышый теге кавышкан вакытлары яз көне. Шулай шикләү берәр капчык шикләүләр җыеп җиргәндә, аннары табигатькә мәхәббәтне дә әти уятты менә. Мин бүгенге авырлыклардан, сынаулардан табигатьтән көч алып кытылам. Менә гел табигатьтән. Элек 20 тапкыр урманнан җиләкләр җыярга бара идем. Хәзер дә менә идәге булганнарны үзем кайнатырга, үзем булдырырга тырышам күп вакыт. Һәм бер нәрсә менә әйтәләр инде балаларда. Нәрсә инде һаман бөтенесен әтигә диләр бит инде. Беренче җиләк пешәме Азатка, беренче кыяр өлгерәме Азатка, беренче пәрәмәч пешәме Азатка. Шушылай иратка аның тормыш тоткасы икәнен күрсәтеп, мин балаларга, янәшәдәге кешеләргә әле хәзер дә Әнә ул инвалид ирен нәрсә инде чыгарып утырта диючеләр булган микән. Әмма ул исән бит. Аның исәнлеге миңа иҗатка илһам бирә. Яшәргә мотивация бирә шулай бит. Без парлы бит ди. Әйе. Менә хәзер шушы 5 ел эчендә ул 5 ел парализован бер сүз әйтә алмый. Җыри алмый, мин аны култыклап җырыйм. Идәдә култыклап алып чыган бүлмәдән бүлмәгә. Тотып ашатамый бит. Ләкин ул миңа илһам бирә, яшәргә көч бирә. Мин аның өчен яшим беренче иратта бүген. Үземнең хәлем авыр булса да, хәзер 3 елга якын үзем дә аппарат белән яшим, инде зур аппарат белән, кондиционер, аллергия бирә бөтен нәрсәләрне. Ләкин аллергия бирсә дә әнә шул чәчәкләрдән ләззәт алам. Яшәүдән чыганак алам. Кояштан, җирдән, сулардан. Bakışlarga karap durdum kul boyunda yanıp Sena digen jarlarımın tolar aldı kalır Senin için izgalengen minim kibik sirek Davullarga karşı tıra minim tuğırı yürek Senin
kile Sağınmasın unutu ul sigen yarın diye Senin için ızgalangan minem kebek sirek Davullara karşı tıra benim tuğrı yürek Senin için ızgalangan minem kebek sirek Davullara karşı tıra benim tuğrı yürek Мәхәббәтем саклап калдым, мәхәббәтем терәк Бәхет кошым тиң ярымыны көтә тугры йөрәк Синең өчен ызгаланган минем кебек сирәк Давылларга каршы тора минем тугры йөрәк Синең өчен ызгаланган минем кебек сирәк Давылларга каршы тора минем тугры йөрәк Давылларга каршы тора минем тугры йөрәк Минем тугры йөрәк Гөлнур апа, без бит инде һәрберебез үзебез ниндидер теләк телибез әйбәт. Әйе. Менә гадәттә җомга көннәрендә иртән торасың да Аллага шөкер дип теләкләр телисең. Сез нинди теләкләр телисез? Мин җомга көнне кадәр энҗе пәнҗешәмбе көнне киченнән теләп ятам. Ул көнне генә түгел, һәр көнне кич белән ятканда, эй Ходаем, шушы авыру иремне иртән торып карарга көч бирсәң, үз аякларымда торып басып, үз кулларым белән аңа яңадан яңа тәмле ризыклар пешерергә көч бирсәң, үзебез тудырган матурлыкны шушы дөньяның белән герләшеп карап утырга күзләрем күрсә иде дип, аннан инде дугаларымны укыйм. Менә һәр көнне бер көн калмаган киченнән шулай теләп ятам. Аның өстенә япкан вакытта, мендәренә күтәреп яткызам, күтәреп торгызам бит инде. Шул вакытта ул да карап тора, әйе кеш биреп тора, әле кызу вакытта мин бая җиргән арада иртән чыгарам бит инде. Сәгать 6-да кем чыгып утыра әле менә? 6-да чыгарып утыртам, һава суласын дип кызу вакытта. Күлмәкләрен салып куйган, тырышкан бер кул белә. Теге ягы эшләми бит инде уң як. Футболкасын салган, носкиларын бер аягын сала алмаган. Дип утыра инде мине чакырып. Ай, молодец дим. Мин аның һәрбер кичкенә генә уңышына сөенә беләм, аны канатландыра беләм. Менә ул да шулай мин китереп ашаткан ризыкларны пәрәмәч пешерәм икән, я бәлешме, анда бер ул бик ярата пәрәмәч, ул бик ярата вак бәлеш пешерәм инде мин анарга. Камыр ризыгы ярамаса да атнага бер тапкыр сөендерәм инде. Булай иттирә инде. Шул миңа бер сәгать вактау сүзләреннән дә югары дәрәҗә аңа ошаган икән. Мин үзем ашамыйча йөрергә дә мөмкин көннәр буе. Мин аны ашатудан да ләззәт алам һәрчак. Ничек дип әйтим инде менә, мин әйтәм инде кача Германиядә 2 ай инде менә шушы башын япкан вакытта, тиресен япкан вакытта кайтты да инде. Бәхет йыклый, эй бүлмәмдә, мендәремдә нинди шатлык, эй Ходаем. Зинһар өчен бирмә бер шумыннан артык. Бирмә бер шумыннан артык дим. Менә ирем анда кайтып җыклый дип әйтмим мин аны. Бәхет йыклый мендәремдә дип әйтәм. Шундый аңлатып язган шигырьләрем бик күп инде. Соңгы вакытта шулай ук, пессимистик рухта язырга тырышмыйм бик. Хикәяләрдә дә, аннары былай әсәрләремдә дә, шигырьләрдә дә, җырларда да. Аннары соң менә аның шундый гадәте бар бит. Ул бит берсе булса әйтер, язма, иҗат итмә, нәрсә инде дияр. Әнә бит ул сабыр гына көтеп утырып тора әле. Сезнең белән шулай тапшырулар эшләгәнне, кунаклар килгәнне, сабыр гына ашамыйча да көтеп торырга мөмкин. Мин урамнан кергән кешене качак чәй эчереп чыгарам. Пандемия вакытында авыррак булды инде, кешеләр әзрәк килә, ул кеше килгәнне бик ярата иде безнең.
Аннары бик яратам мен аны иртә кич кырындырып, чистарды матур чиста киемнәр кигезергә. Менә ниндидер ләззәт бирә. Менә ярату мәхәббәт шул инде ул инде. Мәхәббәт шул. Гөлнур апа, менә сез инде ничә минут сөйләшеп утырабыз, әйбәт. Һәм сез бер генә җөмләгезне дә мин диеп, үземә диеп сөйләмәдегез. Сезнең һәрбер җөмләгездә азат. Азат өчен яшәү, азат өчен сөенү, азат ул бәхет. Менә мин сезнең шушы бәхетегезнең тулы булып, Ай, алга рәхмәт. таба да әле олыгайган көнегездә дә бергә матур тормыш күрүегезне, инде газаплар, авырлыклар күрмичә куанып, менә шушы матур йортыгызның утларын сүндермичә яшәвегезне теләп калам. Менә шул Рөстәм Асаев җырлый торган бик матур җырыбыз бар. Яшәргә иркән безгә дигән. Менә аның шигъри формасын укып китим әле. Синең бер карашың җитә, сагаям, туктап калам. Сөйкемле йөзеңне күрсәм, шатлык утында янам. Синең бер сүзең дә җитә, күңелне суытырга, мәхәббәтне, елмаюын, барысын оныттыра. Синең бер тынып калуың, таралмас куе тыман, моңлы җыр сузасың икән, җаныма былбыл кунган. Синең бер борчуың җитә, сагышлар тула күзгә. Уртак итеп бу тормышны яшәргә иркән безгә, яшәргә иркән безгә. Амин. Менә шушындый матур сүзләр белән бүгенге әңгәмәбезне тәмамлыйбыз. Әңгәмәдә катнашканыгыз өчен, безне менә шушы матур, бәхетле йортыгызда кунак итеп, чакырып, шәйләр белән сыйлап, күңелегездәге эшкерсез уй-фикерләрегезне җиткергән өчен сезгә бик зур рәхмәт. Кабат-кабат очрашырга язсын. Амин, рәхмәт. Бүген үземә дә күңелле булды шул кадәрле. Менә тормышның шушындый мизгелләре өчен әллә никадәр еллар яшәп тә тоймаган бәхетле мизгелләрне тойган кебек була. Менә бу иң бәхетле мизгелләрнең берсе булды сезнең белән аралашып бүген. Тагын да шундый матур очрашулар насыйп булсын. Сезгә дә уңышлар телим. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта, дөресрәге Дөнья студиясе Буа районында кунакта булды. Һәм безнең бүгенге тапшыруыбызның эшкерсез кунагы ул шагыйрә, язучы Гөлнур Айзат иде. Әңгәмәне Әнҗи Шәһәрдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз.